Татарның иң халыкчан җырчысы ярдәмгә мохтаҗ 7-нче дистәсен ваклаучы Хәмдүнә Тимергалиева 4-нче ел үз бакчасында кимсетүләргә түзеп яши икән. Бакчачылык ширкәте җитәкчелеге өчен Татарстанның халык артисты дошманга әверелгән ди. Эш сөйләшүдән узып, утны өзүгә үк барып җиткән. Шәм белән яши хәзер Хәмдүнә Тимергалиева. Хәлләр монда судка таба юл ала. Әйме Шымбай. Бауның ұзыны, сөзінің қысқасы. Репортажның үзенә күшек. Нияз Рахман ике якында фикерен тыңлады. Менә минем яшәешем монда. Бакча аның икенче өйе 2005 елда сатып алган. Җәйнең буена торам шушында. Ни өчен дисәгез, шәһәр өендә бик каты эссе. Соңгы елларда гына тынычлыгы бузылган ашау түгел, йокы түгел ди. Бакчачылык ширкәте җитәкчелеге белән гауга килеп чыккан. Ни хәлдә бәгырем? Сезне башым. Ярдәмгә танылган журналист суд эшләре остасы Искәндәр Сиражины чакырган. Теге проблеманың ничек барлыкка килүен Хәмдүнә апа бәйнә-бәйнә сөйли. Алар килгәч, охран бу бакчада урлашу бетте. Шул хәтле солидный, яхшы кешеләр бакчаны карап тордылар. Бакчада каравылчы булып эшләүче гаиләне яклап чыгуы Хәмдүнә апаны зур душманга әверелдергән дә инде. Әгәр дә монда бар икән сезнең шәхсегезне кимсетү дигән әйбер. Без инде Хәмдүнә Тимергалиевабызны кемгәдер кимсетергә ирек бирмибез беренчедән, әйме. Хәзер бергә утырабыз, язабыз Совет районы прокуроры исеменә, гариза язабыз. Проблема белән якыннан танышкан Искәндәр Сиражи җырчы ханымны якларга әзер. Кешегә яла ягу ише закон бар, әйме. Ни өчен аны матбугатка гына карата кулланалар? Әгәр дә ул Хәмдүнә ханымга кычкырган икән, син пычрак хатын дип кычкырган икән, әйме. Ул аны расларга тиеш, раслый алмый икән, яла ягу булып чыга. Бу канун бүгенге көндә эшли. Аны кешеләр ишеткән. Бар шаһитлар. Бу очракта без хәзер прокуратурага гариза язачакбыз. Мин Хәмдүнә ханымга үзем язып бирәчәкмен аны. Аның хукукларын яклауны үтенеп мөрәҗәгать итәчәкбез Казанның Совет районы прокурорына. Бакчада мин хыяр үстерәм, помидор үстерәм. 5 сутыдан артык җире бар Хәмдүнә Тимергалиеваның һәр суты өчен ел сайын акча җыялар икән. Бакча ширкәте җитәкчелеге сүзе буенча Хәмдүнә апа шуны түләми. Ханым исә мин аларга барам, түләүне кабул итмиләр ди. 2008 елга без Селевой түләргә барды. Минем инекәшем бар ди, Хамшариф. Өенә дә кертмичә лестничная площадкадан все квиты дип моны бурып кайтарып бирде, квитанция бирмичә. Икенче елны да түләтмәкче булды. Но безнең свидетель бар иде. Свидетель булгач, ул дальше бездән түләүне требовать итәлмәде. Конфликтны шул кадәр авыр кабул иткән, аяктан да егыла. Үткән елны 3 көн бер нәрсә белмичә реанимациядә яттым. Үлем хәлендә, шушында нервничать итеп китеп, больницага менә күршем, монда күрше кызы итеп узатып куйды мине. Кеше дә юк иде. Әгәр дә ул кыз килмәгән булса, мин үлгән булыр идем монда. Мин аңымны югалтып егылдым. Хәмдүнә апаның күршеләре дә ишеткән ул кычкырышларны Илнур сүзләренә караганда, моңа түзү мөмкин түгел. Гел наедине гына алып калмыйлар алар. Бакча арасында кычкырып йөриләр шулай. Бөтенсе ишетеп торалар инде. Нәрсә дип кычкыралар инде алар? Ой. Бессовестный дип, ни дип, Хәмдүнә апа белмим инде ничек түзәдер ул. Без дә үзебез түзәбез инде, но үзегез күреп торасыз юлларны, бөтен әйберләрне. Менә шушы багананың өстеннән бөтенләй утны өзеп куйдылар. Бакчачылар фикренчә, ширкәт берни эшләми. Чыннан да монда юллар юк. Чүпчәр якындагы урманда, аны чыгармыйлар. Исәп-хисап фактуралары да юк. Акча түләгән өчен нибары мөхөр суккан квитанция гына бирелә. Бакчачылык ширкәтләре эшчәнлегендәге мондай хилафлыкларның бер өлеше законнарның түгел булмавыннан. Акчаның кая китүенә хисап тотмау күптән актуаль проблема. Сорауларны бирергә уйлаган идек, әмма каравылчылар да, җитәкчелек тә күренмәде. Килеп туган проблеманы ачыклау өчен без җитәкчелек белән телефон аша элемтәгә кердек. Она 5 лет не оплачивает ни годовые, ни целевые, никакие взносы. 15 көнне ул килде, нигә түләгез дип. Килде хәзер. Шушы хәлләрдә мине мәсхәл итеп бетергәннәр соң килделәр. Ә мин требовать иттем, законно бирегез миңа счет фактура. Мин әйтәм, ни отказываюсь түләргә, мин түлим. Только законно бирегез миңа счет фактура. Безнең целевойлар кая бара? Без белергә тиешбез. Теге урам буйлап кычкырып, мыскыл итүләре турында да сорадык. Неправда, никто ее не оскорблял, ничего. Я ей говорю, Хәмдүнә апа, в конце концов, извините, гулять можно? Ну, чтобы гости были, там гулять, деньги есть у вас. А на то, чтобы оплатить, у вас денег нет. Но я же тоже права, правильно? Хәзер Хәмдүнә Тимергалиева суд юлын таптырга җыена. 40 ел гомерен татар халкына хезмәт итүгә багышланган җырчы дөреслекнең үз ягында булуына чын күңеленнән ышана. Бакчада мин ял итәргә киләм бит, газапланырга түгел ди ул. Нияз Рахман, Андрей Сентальцев, Казан телерадиокомпаниясе.